Ерак сәфәрләргә барыр өчен, ял итәр өчен акча кирәкме соң дип сорадык без, һәм әлбәттә инде безнең радио тыңлаучыларыбыз да әллә кая кирәк түгел ул. Күп акча да кирәкми, иң мөһиме ял итә белергә генә кирәк диделәр. Менә бар бит шундый гаиләләр, чыгып китәләр табигатькә, палаткалар белән, бер генә көнгә булса да, анда балык тоталармы, уйныйлармы саф һавада. Менә шундый кешеләргә мин сокланам. Беләсеңме, иң төп кайларга барып була, акчасыз да ничек ял итеп була дигән сорауга җаваплар мондый. Паркларда йөреп кайтыгыз диләр, һәм бушлай бит инде концертлар оештырыла, шуларда да йөрергә вакыт табыгыз диләр. Шәһәр буйлап, авыл буйлап та йөреп кайтырга була диләр. Безнең авылда мондый җир бар икән дип тегендә барасың. Велосипедта, самокатта йөрергә кирәк диләр. Аннан соң инде шәһәрдә төрле бәйрәмнәр дә үткәрелә. Алар бушлай, шуларда да катнашыгыз диләр. Хәбәрдар булып торырга кирәк. Табигатькә чыгу, дуслар белән ешрак күрешү, төрле ярминкәләр, күргәзмәләр дә эшләп килә бит ди. Һәм шулай ук спорт белән шөгыльләнү дә ул бер ял, үзегезгә вакыт табыгыз диләр. Инде шундый мөмкинлек бар икән, пляжлар, яр буйлары, шунда барып утырып торуда, суга карау сезне тынычландырачак диләр. Җиктер сәер булмас микән соң? Нигә? Шәк битәсең бер үзең карап торасың Казан суелгасына моңаеп. Суарага салкын кеше юк. Балыкчылар карыйлар да җавап тора микән бу? Беләсеңме, андый җирдә күргән бар минем шундый кызларны да, шундый апаларны да менә моңаеп китеп, кайвакыт елап та алалар. Ничектер, менә бер бушану урыныдыр ул Кабан күле буе. Менә ул